safhasında Күпме yazmışlar yata Әллә үзләре гаепле Әллә заманда хата Картылар йорты тупсасында Күпме yazmışlar yata Төрле язмышлар, гыйбрәтле язмышлар, аяныч язмышлар. Буа шәһәренең картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортында аларны бик күп очратырга була. Быел үткәрелгән Нечкәбил конкурсында алтын Нечкәбил исеменә лаек булган Резда ханым Хусаинова күп итеп күчтәнәчләр тиеп, туган ягына олыгайган көннәрендә картлар йортында яшәргә мәҗбүр булганнарның хәлен белергә кайтты. Бүгенсендә картлар йортында безнең инде 120 өлкән әбиләр бабайлар яши, инвалидлар яши. Алар инде безнең интернат йорты яшәп килә 2001 елдан бирле. Башта инде социаль яклау министрлыгына безнең карады инде хәзер инде без кагылабыз. Хезмәт министрлыгына, социаль яклау министрлыгына берләштеләр. Хәзерге көндә инде безнең монда торучы әбиләргә, бабайларга, өлкәннәргә барлык шартлар булдырган. Биредә яшәүче әби-бабайлар белән аралашкач, бу сүзләрнең дөрестлегенә ышанасың. Әйтик, балык бистәсеннән килгән Нәзирә апа Заһидуллина монда үзенә яшәү урыны гына түгел, ахирәттә тапкан. Бүлмәдәше Сания апа белән алар бик тату яшиләр. Бик тату яшибез. Аның акылына мин киләм, минем акылга ул килә. 60 елга хәтле мин читтә яшәдем. Аннан инде әлегә Таҗикстанда бик каты 92 елдан алып 96 елга хәтле бик каты сугыш булды. Ачлык булды. Бөтен нәрсәне сата башладык. Аннан кайтырга туры килде. Менә кайтканыма уже 11 ел, ноябрьнең 30 булса, уже 12 ел була. Сания апаның 4 баласының 3-се дөнья куйган, ә берсе Оренбург якларында икән. Ул бу йортта иң озак яшәүчеләрдән. Тормышына шөкер итеп гомер итә. Элек бик еш мунчага базарга йөри идек. Хәзер аякларым авырта, бик чыгып йөреп булмый ди ул. Карчыкларның иң яраткан урыны намаз уку бүлмәседер мөгаен. Моннан кеше üzülми. Бергәләп дини китаплар укыйлар, дуга кылалар. Ә бабайлар күбрәк телевизор каршында. Туган авыл, якын кешеләрен искә алганда, күзләрендә сагыш утлары кабынып алса да, мондагы тормышларыннан канәгать алар. Үзеңдә готовить ятканча, монда лучше инде. Ә бер беләсең, авылга кайтасыгыз килмиме? Нәрсә кайтасың анда? Кем сине көтеп тора? Монда жуырга кирәк, ашарга ширкәткә өзеңә риза битме? Олылар арасында гомерем бетте инде дип соңгы көннәрен көтеп яшәүчеләр дә. Һәр минутны файдага үткәреп, тулы тормышны сайлаучылар да бар. Мәсәлән, Валя апа белән Гаяз абый бу йортта оешкан яшь гаилә. Олыгайган көннәрендә бер-берсенә иптәш терәк алар. Валя апа 25 ел заводта йөк тиеүче булып эшли. Күзе сукраеп, тормыш итү авырлашкач биргә килә. Монда операция сатып бераз күрә башлауга, бу шәфкатьле карчык башкаларга ярдәм итәргә ашыга. Штатта 60 кеше, анда инде врачыбыз бар, медсестралар бар, социаль работниклар бар, социаль специалистлар бар, белгечләр инде, психолог. Алар бөтен кешеләрен куялар, безнең әбиләр, бабайларның тормышларын яхшыртырга. Югары белемле, гомере буе экономист булып эшләгән Мәхмүд Абый Шәрипов та рәхәтләнеп үз бакчасында казыныр иде. Ләкин аның гаиләсе юк, колагы да начар ишетә. Яшьлектә тормыш булай да матур. Бәхет картлыкта кирәк диләр. Ниндидер сәбәпләр аркасында әби-бабайларыбыз монда килгәннәр икән. Алар бу тормышларыннан бик канәгать. Аларга исәнлек, саулык телибез. Нинди генә уңайлыклары булса да, тәмле ризык, җылы киемнәр дә кешегә оныклар сөю бәхетен, якыннарының мәхәббәтен, туган авылының шифалы һавасын алыштыра алмый. Шуңа күпләрнең күңелендә бәлки үз йортыма, туган якларыма кайтырмына әле дигән яшерен өмет яши.